Кызым, кая җыенасың, ә? Клубка. Маймыл кебек бизәнмә инде шул хәтле. Ну, они минем кашларым юк. Керфекләрем аны нинди кыска. Иреннәрем зәңгәрләнеп беткән, аларны тоже буярга кирәк. Алай озак көзге каршында торсаң, клубың да ябылыр, чыкмыйча да калырсың. Ну, они мин бизәнмичә чыксам, егетсез калам аннары. Бизәнмәдем әле гомер буена да, егетсез калмадым. Ә калсам? Кызым, кая барасың, ә? Клубка? Болай киенепме? Әйе, әйе, кара, теге җан җылыткыч кая ул? Нәрсә җылыткыч? Җан җылыткыч. Ну, душегрейка инде. Э, душегрейка, әллә кайчан шулай диләр. Мә, душегрейка сиңа. Ә, аяк җылыткыч миңа аякка тоже кирәк кирәк. Аяк җылыткыч та бармы әле? Теге зәңгәр, бирәсеңме? Э, галуш дигән. Аяк җылыткыч ди. Юк, әни ярыймы Казанга алып китсәм, кара инде. Аягың туңмас, алып кит. Матрос. Куркып качарлар синнән егетләр, точно. Бераз матуррак киен инде. Матур түгел, что ли? Абзарга чыкмыйсың бит, клубка чыгасың, кызым. Кемгә кирәк мин анда?